Май бәйрәмнәрен исәпкә алып, быел салым хезмәтенә декларацияне 4-нче майныда кертеп тапшырып була. Моннан тыш гражданнардан салым тотып калынган акчаны ала торган хезмәтләр исемлеге арта. Әйтик, хәзер фитнес залда дәресләр үткәрүгә тотылган акчаның бер өлешен дә кире кайтарырга мөмкин. 2013 елда Татарстанлылар 3 миллиард сумга якын акчаны кире кайтарса, узган ел бу күрсәткеч 12 миллиард сумга якын булган. Бу хакта Татарстан Республикасы хөкүмәте йортында узган брифингта әйтелде. Утырышта нинди мәсьәләләр кузгатылганы турында Эльза Әхмәтҗанова репортажында. Спорт һәм фитнес белән шөгыльләнүнең файдасы тагында артты. Даими физик күнегүләр сәламәтлекне ныгытудан тыш, акчаны да яңа калдырырга мөмкинлек бирә. Быелдан башлап спорт залларында шөгыльләнгән өчен салым акчасы кире кайтарыла. Шулай ук түләүле укуга, дәвалануга тотылган акчаның да бер өлеше кайтарыла. Милек сатканда яки сатып алганда ипотека буенча процентлар түләгәндәге салымнар да хуҗаларына бирелә. Быелда бу тенденция дәвам итә. Салым органнары мондый активлык өчен кешеләрне мактыйлар гына. Хәзер кешеләр салым законнарын яхшырак белә һәм салым тотып калынган акчаны алу хукукын белдерә башлады. Бу нормаль күренеш. Шуңа күрә салымнары кайтару исемлеге дә киңәйтелде. Татарстанлылар салым хезмәте белән шәхси кабинет аша хезмәттәшлек итүне өстен күрә. Бу җиңелрәк тә, вакыт та яңга кала. Декларацию необходимо подать до 4 Декларацияне бу елның 4 майына кадәр 2021 ел өчен алынган керемнәр буенча тапшырырга кирәк. Ә бу декларация буенча агымдагы елның 15 июленә кадәр түләп бетерергә кирәк. Декларация тапшырганнан соң салым түләүчеләрнең гамәлдәге закон буенча 3 НДФЛ декларациясе салымнарын түләү өчен билгеле бер вакыт бирелә. Эшмәкәрләргә, нотариусларга, адвокатларга һәм милекне арендага бирүчеләргә яки лотереяда откан кешеләргә ашыгырга кирәк. Шулай ук милек сатып алучыларга, сатучыларга, бүләк итеп торак яки транспорт алучыларга, кыйммәтле кәгазьләре булучыларга да түләүне тизләтү зарур. Тулаем Татарстан буенча декларацияләнгән салымнарның гомуми суммасы 1,5 миллиард сум булыр дип көтелә. Эльза Әхмәтҗанова, Инна Данилова, Такир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.